Шулай ук пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Инна Аллаһа тааля якулу яумал кыямати". Хакыикатта бүйек Роббыбыз Аллаһ кыямат көнүндә әйтәчәк. "Ябнә Адама, маридту фәлам тагутни". Я адам баласы, Аллаһ әйтәчәк кешегә. Я адам баласы, мин авырдым, Ләкин син мин, ләкин син килеп минем хәлемне белмәдең. Шуннан соң бу кеше әйтер: "Я Робби, кайфа агудук, ва анта Роббул галамин. Я Роббум, ничек инде мин синең хәлеңне килеп белә алар идем? Син бит галамнар Роббысы." Кал, шуннан соң Аллаһ әйтер: "Ама галимта анна абди фуланан марида фалам тагудуһу." Әлләсим белмәдіңме дей? Шул вақытта шуды шундай кеше ауыртты. Ләкин си аның хәлім білеп барып бімәдің. Әмә ғалимтә әннәкәләуе ауыттаһләуәжәттәнниайынды Әләсим белмәдіңме дей? Әгәр шул вақыта син шу кешені хәлім білеп барып бісән мине шунда таб бар едің дей. Мине шунда табар дің. Шуннан соң Аллаһ әйтә: "Я ибн Адәм, я ибн Адәм, стәтәмтүкә, фәлем Я адам баласы, мин синнән ризык сорадым." Аллаһ әйтә: "Мин ризық ризык сорадым, ләкин син мине ашатмадың." Факаль хамбук шайтер: "Я Робби, ва кайфа утгым, ва кайфа утгымука, ва анта Роббул Галамин." Я Роббым, Ни инде мин сине ашата алыр идем? Син бит аламнарның Роббысы. Қал, шуннан соң Аллаһ әйтер: "Әмма галимтә анна хуста амака габди, фуланун фалам тутаримху". Аласын белмисеңме ди? Аласын хәтерләмисеңме, белмисеңме шу вакытта синнән шундый-шундый кеше ризык сорады, ләкин синаны ашатмадың. Ләкин син аны ашатмадың. Әмәа ғалимті әннәкә ләу әттағамтаху, ләу әджәтті зәлікә ғинді. Әллә сен білмей идің Әгәр син сен шу вақытта шу кішіні ашатқан болсаң, бұ ғамәліңі менде табыр идің дей. Бұ ғамәліңі шушында менде табыр идің дей. Шунасың Аллах дәвам итә Ябна әдемі, Я бн Адам истас истас койтука, фалам тускини. Я Адам баласа, мин синнан сус радым дей. Мин синнан сус радым, син мина су бирмадым, лекин син мина ишртмадым. Кал, хамшу насам букшайтер, я Рабби, кейфа аскика, ва анта Раббул Галамин, я Раббам, нишигинды мисине ишртай алар идым дей, Синбит ғалэм нэр нэң рапысы. Кал, хамшын насым, Аллах айтыр, Истасқа ка абди фуланун, фалэм тасқи, фалэм тасқи. Су ва синанди шунди шунди, фулан фулан, кишы сусрады. Ла кин синанды ширтмадам. Ама инна ка, ама инна ка лау сақайта, сақайтаху ла ваджатта залика гинди. Алласин бэл ме идын мэдим. Агер шул вақытта шул кишига су берган болсан, шул кишига ішиткан болсан, бу гамаліңни миндет абар инандай. Бу гамаліңни миндет абар инандай. Курас ма? Кой вақытта біз бұларға ихтивар бермебез. Біздің күрші біз ауырта, туғанлары біз ауырта, дуслары біз, кардашлары біз. Кишилар кой вақытта хка ер сурап келар біз ама борлуп китабыз, ихтибардан бермейбез. Кимдир килеп су сорган кин, мә, бәләкәй генә гамал. Аңа шулай ихтибар бермейбез. Күрдесме Аллаһ әйтте. Шу вакытта, шу вакытта шу кеше орты барып хәл белмәм Әгәр дә барып хәлем белгән булсаң, мин шунда табар идем ди. Шу вакытта, шу вакытта кеше синнән ризык сорады, синнән ашатманың. Әгәр ашаткан булсаң, бу гамалыңны Биндә табар идем ди. Шу вакытта, шу вакытта синең кеше су сорады, сиңа су бермәдең. Агар су бергән булсаң, бу гамәреңне миндә табар ди.